Hürmetli, kadirli әниләребез, әлбәттә яраткан тормыш иптәшем. Һәм дә сездә дөнья йөзендә булган барлык гүзәл затларыбыз. Рөхсәт итегез сезне чын күңелдән күркәм бәйрәмегез, халыкара хатын-кызлар көне уңаеннан ихлас котларга. Сезгә алдагы исәнлек, саулык, корычтай сәламәтлек, гаилә бәхетләре, эшләрегездә зур уңышлар. Дөньяларыбыз тыныч булсын. Бәйрәмегез белән. Әнкәйем, син бирдең гомерне тигезләп безгә һәр балаңа. Рәнҗемә, көткәнедә кайтмасак, кермәсәк синең кулларыңа. Җил-давыл тиммәде тормышта, булганга син һаман янәшә. Мең рәхмәт барысы өчен дә, мең яшә әнкәйем, мең яшә. Җил-давыл тиммәде тормышта, булганга син һаман янәшә. Мең рәхмәт барысы өчен дә, мең яшә әнкәйем, мең яшә. Әнкәйем, үстердең наз белән, өйрәттең гел уңай сыйфатка. Онытылмый биргән һәр киңәшең, кем булып кайларда торсак та. Җил-давыл тиммәде тормышта, булганга син һаман янәшә. Мең рәхмәт барысы өчен дә, мең яшә әнкәйем, мең яшә. Мең яшә әнкәйем, мең яшә. Мең яшә әнкәйем, мең яшә.